башланган урында дип аталган Габдулла Тукай дөньяга сибелгән татар халкының бөек улы гына түгел. Ул гомумән бөтен дөнья халкының бөек улы. 26 яшенә кадәр яшәгән шушы вакыт эчендә бөтен 100 ел яшәгән кешеләрдә эшли алмаган эшне эшләгән бу яшь егет, татар егете. Аның танылуы ул чын мәгънәсендә аның бөеклеген аңлатып бетерергә мөмкин түгел. Чөнки мин моны уйлап әйтәм, теге кызыл сүзләр дип әйтүем түгел. Чөнки гади генә бер сүзен алыйк әле. Аның язган туган тел дигән шигырен. Кайсы милләт теленә тәрҗемә итсәң, ул шул халыкның телен яклый торган сүзләр бит. Анда бит ул аерым татар теле дип әйтмәгән, туган тел, әти-әнинең теле дип әйткән. Һәм чын мәгънәсендә ул бөтен дөнья халкының баласы, бөек баласы, дөнья халкы өчен бөтен мөмкинлеген биргән. Ул кагылмаган бер нинди дә як юк тормышның. Ул нинди сәясәт булсын, ул икътисад булсын, бөтен яктан кешенең күңеленә, кешеләрнең күңеленә изгелек сала торган. Ул гаҗәеп тә күңеле белән дини, җаны белән моңлы. Аның сүзләренә күпме халык җырлары халык күңеленә салынган. Аның көзге җилләре бүгенге көндә дә шул кадәр көн тәртибенә кертелгән. Чынлап та байлык, ярлык дигән әйбер Ходай Тәала каршында кеше бит дөньяга бәхет өчен туа. Һәм шуңа бөтен җир шарында бәхетле яшәр өчен мөмкинлек бар. Тик кешеләрнең бер-берсен аңлаулары, бер-берсенә ярдәмләшүләре кирәк. Мин сөенәм, бүгенге Тукай бәйрәменә никадәр халык җыелган. Бу бит телләргә каршы көрәш вакытында Россия хөкүмәтенең бу мәсьәләгә ялгыш карашы вакытында халыкның шушы кадәр бәйрәм итүгә чыгуы ул гаҗәп әйбер. Һәр тел үзенчә матур, һәр тел бер-берсенә ярдәм итәрдәй. Ул уртак тел кебек. Моң чынлап чын мәгънәсендә уртак тел. Татар моңы бар, татар җыры бар. Һәм Габдулла Тукайның моңы бүгенге көндә менә әле күптән түгел үткән татар моңы конкурсы моны шулай ук бөек икәнлеген күрсәтә һәм кирәклеген күрсәтә. Татар моңы ул кешенең җанының авазы. Ул ниндидер сикерү, шаулы, ниндидер күренешләр ясау түгел, чын мәгънәсендә йөрәктән чыккан сүзләрне фикер итеп әйтү һәм халыкка бәхет теләп, халыкның җәмгыятьнең киләчәге матур булсын дигән изге хисләрдән туа торган татар моңы. Ходай Тәгалә дөньяда иминлек бирсен һәм кешелек дөньясы аңласын. Ул Коръәндә дә, Библиядә дә гомумән әйтелгән. Люби ближнего своего дигән сүзләрдә туган кешеләрне ярату дигән әйбер. Ул бик әйбер. Бер-береңә булган дошманлык, аңлашылмаучанлык. Ул бик куркыныч әйбер. Бер-береңә ышанмау, бер-береннән шикләнү. Ходай Тәгалә кешеләргә эшкерсезлек, бер-берсенә ышану, ярдәмчеллек бирсен.